Яңа күргәзмәбезне күрсәтергә телибез. Әлеге күргәзмә Каюм Насыйрны яңа яктан күрсәткән күргәзмә. Ул битендә әлбәттә безнең мәгърифәтче, энциклопедист мәгърифәтче иң беренчедән булып, һәм инде ул бит үзен төрле юнәлешләрдә күрсәткән шәхес, уникаль шәхес. Ул безгә шунысы белән бик кадерле, һәм аның изе калдырылмаган юнәлешләр юктыр. Аларның иң шундый юнәлешләрнең берсе ул да булса кулинар эше. Иршат Аль-Адбиха дип исемләнгән китап бастырып чыга ул 1994 елда. Әлеге китапта Каюм Насыйри 70-тән артык рецепт язып калдырган, төгәл тасвирламалар язып калдыра. Әле татар кулинариясына гына түгел, шулай ук рус кулинариясына һәм Авропа кулинариясына да багышланган хезмәтләре бар. Алар арасында әлбәттә блан-манже рецепты, ул инде уннан артык блан-манже вариантын язып калдыра ул. Шулай ук татарларның ашау-эчү мәдәниятенә дә багышланган тасвирламалар язып калдыра. Ни өчен татарлар, мөселманнар ункудан ашый башлыйлар? Һәм әлбәттә инде безнең күргәзмәбезне шулай ук монда оригиналь предметлар да күрсәтелгән. Алар арасында 19 гасыр азагы шулай ук Иршат Аль-Адбиха китабының бу инде караламасы, караласыз оригиналь хезмәт. Шулай ук Каюм Насыйрның туганнары бүләк иткән Иршат Аль-Адбиха китабының беренче басмасы, рәхмәт, беренче басмасы күрсәтелгән. Шулай инде күп кенә Каюм Насыйрның туганнары, гаиләләре дә тапшырылган фондларга килгән предметлар безнең монда бар. Аның бүлмәсе, аның рухы сакланып калган, нәкъ шул йортта. Сәгать хронометр, түгәрәк сәгать. Ничек уйлыйсыз, ни өчен әлеге сәгать кирәк булган дип? Нинди сезнең фикерләрегез? Менә түгәрәк сәгать кичкенә генә. Ул гади генә түгел. Оригинал бит. Оригинал, әйе. Аның түгәрәк формасы бик уңайлы, хәритәләр ясаган, карталар ясаган Каюм Насыйри беренчеләрдән булып, татар мөселманнарга карталар, хәритәләр ясаган. Иң беренчеләрдән булып инде ул мөселманнар өчен ясалган хәритәдә кыйбла юнәлеше күрсәтелгән була, бит инде беренчеләрдән булып намаз кылу өчен уңайлы була. Әлбәттә, Рәсәй империясе Казан губерниясе хәритәләрен ясап калдыра. Рәсәй империясенең Авропа өлешен ясый беренчеләрдән булып, татарлар арасында беренчеләрдән булып, шулай Казанда беренче дөньяви мәктәп ача Мокрый урамында үзенең ошасына ача улана. Һәм шунда укыта, барлык хезмәтләрен үзе язып тәрҗемә итә. Аның китапханәсе бик олы. Нинди генә китаплар булмый аның китапханәсендә, рус фәлсәфәсечеләре дә, Авропадан да, Авропа тарихы да әлбәттә кертелгән аның китапханәсенә. Киләчәк экспозициядә без күрсәтәбез. Мәктәп ачарлык мөмкинлеге. Аның абыйсы, бер туган абыйсы бик зур сәүдәгәр була. Мәскәүдә кибетләр тоткан. Сәүдәгәр. Һәм Каюм Насыйри аның квартирасы була Казанда. Ул бизнесмен җигән хәзер. Шул сабырны рекламировать саткан була. Үзеннән мин шул акча калган. Ул акча. Ул бик зур акча. Ул заман. Тукайны тотып му калар? 500. Шулай гынамы? Зур акча 500 булган, 20-дән катыл. Басият итеп калдыра. Кемдер булса минем өчен каш кылсын шул акчага. Шулай ук мемориаль предметтар монда ортабызда кул таягы да күрсәтелгән, уларны үзе ясый. Оригинал. Әйе, гальваника белән дә шөгыльләнгән, уларны үзе яндырып, моннан киреп була, ул яндырылган, әйе, үзе ясаган кул таягы. Фольклорны җыя, үләннәрне җыеп үзе киптерә, үзе давалый, үзен давалый. Фольклорга кайтсак, әлемне аның әкиятләре буенча мультфильмнарда төшерсәк, ясасак, бик әйбәт булыр иде, бәлки сериал рәвешендә дә аның фантаз сюжетлары бик шәп. Мәсәлән, Уги кыз әкияте, Байдек әкияте, аннан соң Төлке белән Аю әкияте дә бик кызыклы, бик балалар өчен бик мәгълүматлы, татар телебездә, үз телебездә бик әйбәт булыр иде, әлбәттә. Әлеге шулай ук идеяны тормышка ашсак, шулай ук юбилей елы дәверендә музеебездә күп күргәзмәләр ачылачак, тематик күргәзмәләр, бу безнең беренче күргәзмә, циклны ачтык без бүген. Һәм инде шулай ук тематик чаралар уздырыла музеебездә, һәм Тукай музее белән бергә пеший экскурсияләр без ясадык. Шушы чараларны ел дәвамында тулыландырып, миндә үзебезнең милләтебезне күбрәк танытырга кирәк дип әйтәм бу шәхес белән. Һәм инде менә сезгә зур рәхмәт шушы
тәкъдим ителгән яисә игълан ителгән бу бәйгедә битараф булмыйча катнашып, инде аның язмышы да бәйге булгач, инде үз туган як тарихын өйрәнү бәйгесе бит инде ул да тарихны матурлый торган, ул да безнең рухыбызны, яшәү рәвешебезне ача торган матур бәйге, тарихи мәгълүматлар белән ныгыта торган менә шулай. Битараф булмыйча эзләнеп яшәгән сезгә дә зур рәхмәт. Һәм инде без бергә сезнең белән әле менә халкыбызны, милләтебезне зурлап, олылап, аны күбрәк танытып, үзебезнең рухыбызны күрсәтеп, безнең нинди халык икәнебезне, үз чиратыбызда инде бергә туган телебезне сакларга да бергә эшләрбез. Ифтахов Ленар Раиф улы лаеклы дип танылды. Ул Алабуга шәһәрендә урнашкан татар бистәсе торышы Хәбипова Зәрия Габдул кызы. Кыш бирүче изгеләр зираты турында фаразлар. Кызы сезгә бүләк. Самат Руслан улы. Кышчысы алкышларыбыз җәлләбез, чөнки менә әлеге милләттәшләребез безнең милләтебезнең киләчәге.